Хәзер инде Казан утлары журналына күз салыйк. Апрель Тукай айы, шигърият, әдәбият айы. Апрель санында әлеге бәйрәм рухы сизелә. Бу санда әдәбиятыбызның әйдәп баручы авторлары үзләренең өр-яңа әсәрләре белән сөендерә. Журнал үзе Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевның әңгәмәсе белән ачыла. Ил агасы журналның баш мөхәррире Рөстәм Галиуллинга биргән интервьюсында республика язмышы, татар теленең, милләтебезнең хәле турындагы фикерләре белән уртаклаша. Яңа әсәрләргә килгәндә Айгөл Әхмәтгалиеваның «Кичке таң» бәянында бүгенге заман геройлары белән очрашырбыз. Япь-яшь егет соңгы көчен җыеп лейкемия белән көрәшә. Аның авырлы хатынына инсульт булып, ашыгыч рәвештә бер артлы 2 операция ясатырга туры килә. Тәҗрибәле табиб Тимур Айдарович зур сынау алдында. Автор әйтүенчә, әсәр геройларының прототиплары бар. Тимур Айдарович ясаган операция уникаль очрак номинациясендә Ак чәчәкләр премиясендә лаек булган. Сәхнә сәнгатен яратучылар Зөлфәт Хәкимнең өр-яңа драмасы белән таныша ала. Әсәрдә гаеп хисе кебек психологик проблема үзәккә куела. Казан утлары бөек җиңүнең 75 еллыгы уңайыннан тарихи хәтерне барлау, татар әдәбиятын яңа әсәрләр белән баету, яңа авторлар табу максатында иң яхшы повестька, хикәягә һәм мәктәп укучылары арасында шигырь номинациясендә илең турында уйла дип аталган әдәби конкурс игълан итте. Ул 2020 елның 1 гыйнварыннан 10 декабренә кадәр үткәреләчәк. Җиңүчеләр акчалата премияләр белән бүләкләнәчәк. Иң яхшы әсәрләр Казан утларында басылып чыгачак, мәктәп укучыларының уңышлы әсәрләре сайтка куелачак. Конкурс нигезләмәсе белән kazanutlары.ru сайтында таныша аласыз. Журнал сайтында ай сайын яңа санның 3 иң яхшы авторы өчен тавыш бирү бара. Анда сез дә катнаша аласыз. Һәр айның иң яхшы авторлары дипломнар белән бүләкләнәчәк һәм ел авторлары исеме өчен көрәшәчәк. Ел авторларын кыйммәтле бүләкләр көтә.